Вагракларын, корыракларын алып бирим әле мин сиңа. Эй, әле дә ярый син бар шушы дөньяларда булышырга үземә. Кемнәр кайтып кергәннәр монда? Вәгаләйкүм әссәлам. Бик тә әйбәт булышчылар. Үсеп беткәннәр инде. Әссәламегаләйкүм, әби, бабай. Сәмсә Бабай, утын өмәсен ел да көтеп алабыз. Рәхмәт, рәхмәт кияү, шулай кайтып йөргәч, рәхмәт. Быел балаларны да алып кайттык, бергә-бергә эшләрбез, Алла бирса. Аллага шөкер, инде менә Фәиз алып киләр монда улым. Ул безгә ел саен булыша. Менә инде кечкенә балалар да Алла бирса быел булышырлар, шулай бит балалар? Алла бирса. Әйдә, кызым, без керик. Әйдә, Бабай, сезгә ничек шуның кадәр утын? Эй, улым, утыны булса, куярга урыны табыла анын. Ул бит мунчага мичкә ягырга да. Менә син коймак яратасыңмы? Менә әбиеңә коймак пешерергә дә әйбәт ул. Аны менә улым, менә бу каен утыны мунчага ягырга әйбәт. Аның җылысы әйбәт. Җылысы бик әйбәт. Ә менә бу менә бу юкә утыны, ансы менә болай иттереп ярасың да, ваклыйсың да, аны чырасыннан яндырып җибәрергә була. Бабай, Аллаһка тапшырып эшне башлыйм. Әйдәгез әле, балалар, сез дә килегез әле менә монда. Килегез, әйдә. Һәрбер эшнең хәйләсе бар. Утын ярганда да көч кенә түгел, баш белән дә.